зур безнең йорт. Рәхәтләнеп яшибез. Татар, рус, чуаш, башкорт. Бик кунакчыл безнең йорт. Кунакка килә безгә Марый, Мордва һәм Удмурт. Һәм бик күп күрше-күлән рәхәтләнеп, шатланып килә күчтәнәч белән. Тәмле табын корабыз, бергә чәй эчә-эчә сөйләшеп утырабыз. Барлык ризыктан элек безнең табынга килә чәк-чәк белән кыш теле. Аннары килә бәлеш. Зур бәлеш табын түрен бизәп торырга тиеш. Куябыз да кыстыбый, эчпочмак һәм пәрәмәч кунакларны кыстыйбыз. Бик тәмле дия китерәбез урама, бавырсак, гөбәдия. Чәй эчеп алгач шулай, кунаклар белән бергә күңел ачарга уңай. Җырлый бийбез, төрле халык булганга төрле көйбез. Ә шатлыгыбыз уртак, чөнки без яшибез бит дус, тату, матур йортта. Уйныйбыз да көләбез, тату яши белгәнгә кунак итә беләбез. Рәхмәт әйтеп кунаклар безне дә үзләренә кунакка чакыралар.